Календарда яз айы, ә табигатьтә һаман кыш. Кышкы саф кичтә Саба дулкыннары телевидениесе сезне бүген 2 март җомга чыгарылышын карарга чакыра. Игътибарыгызга атна информацион программасы студияда Гөлназ Гатауллина. Бүгенге чыгарылышта Туган телем бөек Тукай теле Саба гимназиясендә туган тел көнен билгеләделәр. Зәкия Бану әби Фазлыева 90 яше уңаеннан тәбрикләүләр кабул итте. 2000 елда Берләшкән Милләтләр оешмасы ЮНЕСКО инициативасын хуплап, күптеллелекне яклау йөзеннән 21 февральне халыкара туган тел көне итеп үткәрү турында карар кабул итә. Туган тел көне Саба гимназиясе өчен мөһим дата. Бу көн биредә 2 ел рәттән Татарстанга чит илдән килеп белем алучы студентлар белән берлектә үткәрелә. Саба гимназиясында үтәчәк туган тел көненә килүче кунакларны татарның бөтен кунакчыллыгы белән каршы алдылар. Гимназия директоры Айгөл Хәнәфиева кунакларны сәламләгәч, чит илләрдән килеп Казан федераль университетында белем алучы студентлар үзләре сәхнәгә күтәрелде. Район мәктәпләреннән килгән укучылар белән аралаштылар һәм үз телләрендә алар белән таныштылар. В нашей команде ребята из Америки, Франции, Мали, Южной Кореи, Японии, Китая, еще Турции, да, Ирана, Ирака. Стран очень много, 9 разных языков. И среди них есть и всем известные мировые языки, да, как английский, французский, немецкий, так и языки достаточно экзотические. Например, наш магистрант из Мали, он представляет не только свой государственный французский язык, но и свой родной язык померанский, о котором многие даже не слышали. А сейчас ведь в Европе такая установка, что нужно знать даже не 2, а 3 иностранных языка, потому что чем больше языков ты знаешь, тем больше у тебя возможности реализовать себя в мире. В эпоху глобализации, да, когда мы говорим, что стираются границы между странами, люди активно на какое-то время едут в другую страну, чтобы там поработать. Конечно, без знания языка той страны, куда едешь, полноценной работы и жизни не получится. И поэтому, конечно, молодежь должна изучать много языков. Татар халкында Кытайга барып булса да белем ал дигән гыйбарә бар. Ә менә Кытай татары Данир Дәүләт Казанга килеп белем алырга уйлаган. Хәер, әти-әниләре дә шушы фикерне алга сөргәннәр. Дәүләтләр гаиләсенең ерак бабалары Казаннан Кытайга барып төпләнгән булган. Урумчи шәһәрендә яшиләр. Татарлар туган телне саклау иң беренче гаиләдә булырга тиеш диләр. Татар теле Кытайда, үзбез гаиләдә сөйләшәбез, бөтен татарлар Кытайда бар 3400-ге якын, 3500-ге якын. Алар бөтен гаиләләре тырышалар үзенең телләрен калдыру өчен, өйрәнеп, балаларны җибәрәләр Казанга, Татарстанга оку өчен, ана тел өчен җибәрәләр. Алар тырыша татар телен дәвам итү, балаларга өйрәтеп, гаиләдә сөйләшергә. Казанда миңа бигрәк ошады. Монда кешеләр шундый ягымлы һәм тырыш, һәм татар теле бигрәк миңа ошый. Ул бик матур тел, баллы, сөйләшергә бик рәхәт. Казан федераль университетында төрле илдән килгән студентлар күп белем ала. Җитәкчелек исә аларны Татарстанда яшәүче башка милләтләр белән таныштыруны да максат итеп куя. Гомумән, кеше телләр белгән саен, аның тормышта уңышка ирешү мөмкинлекләре дә күбрәк. Алар үзләренең культураларын, үзләренең традицияларын, үзләренең телләрен турында сөйләргә килделәр бүген балалар. Без аларны бу шарага чакыргач, алар бик шат булдылар. Үзләренең телләрен күрсәтәселәр килде. Татарстандагы балаларны үзләренең телләренә сөйләшергә, өйрәтергә әз генә булса да тилекләре бар. Районыбыз мәктәпләреннән килгән укучылар өчен студентлар мастер-класслар да үткәрделәр. Үз милли киемнәре, язулары, тел үзенчәлекләре турында укучыларга мәгълүмат бирделәр. Укучылар өчен дә иң кызыгы шушы булгандыр. Минем белгән телләрем өчәү, ул английский, татар теле һәм әлбәттә русский. Алга таба мин французский, итальянский телләрен өйрәнергә телим. Мин күбрәк үзем рус телен беләм, татар телен, инглиз телен беләм. Алга таба күбрәк үземнең инглиз телен беләсем килә, кызыксынам инглиз тел белән.
Шул телне өйрәнү өстендә эшләргә максат куйдым алга таба. Соңыннан кунаклар өчен Сабантуй күренеше тәкъдим ителде. Әлеге шара безнең районда 2нче тапкыр уза. Узган елда Саба гимназиясе базасында узды. Монда төрле милләттән булган студентлар килә. Менә безнең максатыбыз үзебезнең район укучыларын һәм укытучыларын да инде туган тел көннәре уңаеннан барлык милләттән булган студентлар белән очраштыру һәм аларның туган телләрендә аралаштыру мөмкинлеге тудыру. Булар арасында 26 укытучы, калганнары 20-дан артык студент килделәр. Узган ел әйткәнемчә инде әзрәк килгәннәр иде алар. Бу ел саны күбәйде. Узган елда балалар белән аралашканда арып китерләр дигәннәрәк уй башта бар иде, ләкин алай булмады. Студентлар бик актив. Балалар белән уртак телне тиз таптылар. Һәм бик күңелле уздырдылар вакытларын. Алар әле мондагы чаралар төгәлләнгәннән соң лесхоз бистәсенә барып, андагы дин расатларда да, музейларда да булдылар. Һәм шуңа күрә ошатып киттеләр. Менә бу ел яңадан очрашуны көтеп яшәдек диделәр. Татар теле халыкара аралашу теле дип саналган 14 телнең берсе. Саба гимназиясында үткәрелгән чарада һәр телнең урыны түрдән булды. Әлеге бәйрәм телләрне саклау һәм үстерү максатыннан үткәрелүче нәтиҗәле чараларның берсе. Журналистика һәр өлкәне үз эченә алган һөнәр. Уздырылган төрле чаралар аша халыкка мәгълүмат ирештерүче, төрле проблемаларга ачыклык кертүче, алны-ялны белми, матди хәлне һәм шәхси тормышын иң соңгы планга куеп эшләүче әлеге һөнәр ияләренең дә соңгы елларда кимүе сизелә башлады. Яшь буынны шушы һөнәргә тарту, аның үзенчәлеге, кызыклы яклары белән таныштыру максатыннан бу көннәрдән безнең иҗат төркеме Саба гимназиясында укучылар белән очрашу уздырды. Мәктәп укучыларын журналистикага җәлеп итү максатыннан Саба гимназиясында серле каләм түгәрәге Саба дулкыннары телерадио компаниясе каршында яшь журналист мәктәбе эшләп килә. Биредә шөгыльләнүче укучылар төрле жанрларда иҗат итеп, шигырь, хикәяләр генә язып калмый, алар белән FM яшьлыкларында да чыгыш ясый. Саба гимназиясе бик күп журналистлар биргән мәктәп. Татар теле әдәбияты укытучысы буларак, мин үзем бик сокланып укытам, сокланып эшлим, чөнки журналист булырлык укучыларыбыз әле бар. Без бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты дәресләрендә игътибар бирәбез. Дәресләрдән тыш эшчәнлектә түгәрәкләр алып барабыз. Кемнең журналист буласы килә? Ул үзеннән үзе килә. Менә минем журналист буласым килә дип түгел, үзенең шушы кичкенә генә мәкаләсен, нинди булса вакыйга турында булган фикерен кагазгә язып, аны эшкәртеп, газета теленә әйләндерергә тырышуы һәм әлбәттә Саба таңнары газетасына аптышып йөрүе, я булмаса Саба дулкыннары радиосыннан чыгыш ясавы, анда төшкәч сезнең белән танышуы, сезнең белән аралашуы һәм әлбәттә сезнең эшчәнлек белән күзгә күз очрашу балаларда зур теләк уята. Иманым Камил, әле Саба гимназиясыннан күп укучылар журналист булыр. Очрашуда катнашучы укучылар Саба дулкыннары телерадио компаниясе директоры 40 елга якын журналистикада эшләүче Әлфия Мөбаракованың чыгышын игътибар белән күзәтеп, аның әйткән һәр сүзен йотлыгып тыңлап утыра. Аларның күбесе киләчәктә журналист булырга хыяллана. Шунлыктан һәр сүз, эшчәнлек турындагы мәгълүмат аларга энҗе бертегедәй кадерле. Син журналистикага өйрәткән, телевидениега һәм радиога эшләргә өйрәткән китапны 100 тапкыр укы. Синдә журналистиканың Ж хәрефедә булмаса, син аны селкеп чыгара алмыйсың. Журналист тумыштан журналист булырга тиеш. Син үзеңне журналистка әзерләргә тиеш шушында эшли башлагач. Син күп укырга тиеш, күп белергә тиеш. Журналист бөтен кешегә караганда да, бөтен һөнәрне дә бер тигез дәрәҗәдә белергә тиеш. Журналистикага укып кына түгел, җиң сызганып эшләп, һәр өлкәне яхшылап белгәннән соң гына тәҗрибә аша өйрәнеп була. Төп максат камиллеккә таба иҗади баскычлардан югарыга омтылу. Журналистика белән яшәргә кирәк. Журналист ул миңа уйлаганча ул бик кыен, бик авыр хезмәт. Анда син кешеләр белән алышырга тиеш, син үзеңнең телеңне яхшы белергә тиешсең, син. Булачак журналистларны күп төрле сорау кызыксындыра булып чыкты. Әлеге һөнәр иясе булу балачак хыялымы, укып кына журналист булу мөмкинме? Журналистика кайсы ягы белән үзенә җәлеп итте? Радио, телевидение тапшыруларын ничек әзерләргә кирәк? Бу һәм башка күп төрле сорауларга җавапны алар һәр журналистның үзеннән ишетергә теләде. Бик кызыксынып карап утырдым, сөенеп, үземә җавапларда таптым үземнең сорауларыма. Әлфия апада шадан, аның шикелле булырга теләгем бар.
икенче хаялым аның кебек горур булырга, һәрбер кешегә мәрхәмәтле булырга, һәрбер кеше белән аралашырга. Әлегә миңа сораулар биргәннәре бар, син үскәч кем буласың дигән. Мин әле ул сорауга хәзердән җавап бирә алмыйм, чөнки мин активист һәм я журналист буларга, я анда белмим, пока мин әле бу сорауга һаман да җавап таба алмыйм. Тапшыруларга бәйле теләк тәкъдимнәр дә кабул итеп алынды. Укучылар радио тапшыруларда төрле уен, викториналар, күңел ачу чараларының күбрәк булуын теләй. Моның белән бер рәттән район, республика күләмендә булган яңалыкларны да яратып тыңлыйбыз диләр. Миңа бүгенге очрашу бик ошады. Анда без журналистлар белән таныштык. Яңа үзебез белмәгән сорауларга җаваплар таптык. Гомумән менә Сабан көннәре телевидениесын караганың, Сабан көннәре радиосын тыңлаганың бармы? Әйе, без иртә белән гел торгач әти радионы кушып куя. Күңелле очрашу сорау-җавап формасында чын күңелдән аралашып үтте. Иң сөендергәне мәктәп укучылары арасында журналист булырга хыялланучы укучыларның күп булуы. Саба гимназиясе директорының тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Лариса Шамсиддинова мондый форматта үтүче очрашулар укучылар өчен бик мөһим, бүгенгесе аеруча яхшы булды дип ассызыклады. Для нас это действительно большая честь, то, что вы здесь сегодня среди нас. Вы нашли время, несмотря на свою загруженность, пообщаться с нашими учениками. Мы вам очень благодарны. Мы вас очень-очень любим. Иң ахырдан чәчәк бәйләмнәре тапшырып, истәлеккә фотога төшү булды. Дәвам итәбез. Измә авылында яшәүче Зәкия Бану Фазлыева бу атнада үзенең 90 яшьлек юбилеен каршы алды. Аны тәбрик итәргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Измә авыл җирлеге башлыгы Альмир Шәйхетдинов килде. Озын тормыш юлы кай арада үтеп, гомернең кышы килеп җиткән. Бүген 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Зәкия Бану апа җитәкчеләр алдында гомер йомгагын сүтә. Иләбәр авылы кызына сугыш башланган вакытта нибары 12 яшь булган. Авыр хезмәтләр башкарып ничек тә үзеннән өлеш кертергә тырыша ул. Иң башта тотындык, менә обедтан соң Яшелчәгә су сибәргә төштек. Яшелчә бар иде безнең. Шунда су сибеп йөрдек тә, аннары урак башлангач басуга киттек. Басуда инде анда олы кеше булып йөрдек инде без. Чистый олы кеше итеп эшкә итеп, шулай итеп йөрттеләр. Монотилкаларда суктык, монотилкаларда эшләдек. Аннары әле ул уракны комбайнына урмыйдыр ие. Лабагарика дигән әйбер бар. Лабагарикада утырасың да огач сәнәк белән булай дип төшереп йөрисең. Аннары жнейка дигәне бар. Анысы тырмалы, үзе төшереп йөридер. Менә көлтәләр бәйләдек шунда, шулай итеп, бөтен эшен эшләдек. 22 яшькә хәтле эшләдем, аннан соң әле мин Ракиевга бардым. Күп тә үтми кызны сугыштан кайткан Измә авылы егете Нәкыйп үзенә хатынлыкка ала. Яңа йорт салырга акча юнәлтү максатыннан яшь гаилә ерак Казакстан якларына чыгып китеп, төзелеш эшләрендә хезмәт куя. Кызганычка каршы бу җирдә ата-ана булу бәхете генә насыйп булмый. Яңа туган 2 баласы, 2 улы климат килешмәгәннән бакыйлыкка күчә. Кире туган якка әйләнеп кайткач та акча эшләү уе тынгылык бирмәй. Ир белән хатын бу юлы Свердловск өлкәсенә чыгып китә. Акча җыела, туган җирдә яңа йорт салына. Гаиләдә бер артлы 4 бала туа. Олы уллары Ринат Измәдә, икенче кызлары Гөлсинә Васильева бистәсендә, төпчек кызлары Гөлфия Казан шәһәрендә яши. Уртанчы кызлары Әлфия исә психик тайпылыш белән туа һәм 50 яше узып киткәнче әнисе тәрбиясендә яшәп, аны соңгы юлга озаталар. Ире дә 2004 елда бакыйлыкка күчкән. Бүгенге көндә әби бер үзе социаль хезмәткәрләр күзәтүе астында хөкүмәт салып биргән зур җылы өйдә гомер кичерә. 12 елда сола башладылар да, яңа елга солып бетерделәр да, 13 елның башы белән кердек тә, шушында балаларга 10 көнлек ял биргәндә Коръәннәр укытып, тәкәләр суйдырып, менә шушында тора башладык аннары. Шушы теге инвалид кызым белән генә тордык. Суык булса да, монда батареялар куеп җылытып тордык инде. Менә шулай итеп тордык без, шулай итеп. Улар кайтып йөрде инде. Атна сайын әле бер атнада берсе кайтты, бер атнада берсе кайтты.
малайым монда бит инде булышырга. Шулай итеп бакчалар әзрәк вәрәңгеләр утыртып шулай итеп тордык. Яхшы тәрбия биреп, хезмәткә өйрәткәне өчен юбилярның балалары аңа шиксез рәхмәтле. Әнине яратабыз, һәр вакыт сагынып кайтабыз, ди Гөлфия исемле төпчек кызы. Безнең әни бик яшьтән үк мин белә башлаганнан бирле ул мине соңгына тапкан инде 39 яшьтә, ана мәктәпләрдә укыганда, үскәндә бер эштән дә курыкмады, ул бик бойкы булды. Безне дә шулай өйрәтте. Бер нәрсәдән курыкмаска, эштән курыкмаска, һәр вакыт кеше белән ачык сөйләшергә, гел бергә дус булып, бездән кеше üzülмәде. Без әнине бик кадерләдек. Ул да безне гел менә шулай саклап, матур булыгыз, әйбәт булыгыз, кешегә авыр сүз әйтмәгез дип, менә шулай үстерде. Шул хәзер дә без әнидән нәрсә әйтер икән дип, ничек икән дип, иң беренче аннан сорыйбыз, аны эшликме, моны эшликме дип, аннан башка бер нәрсә дә эшләгәнебез юк. Кыйммәт тотарга да ул өйрәтте безгә, шу кеш белән эшләргә дә, балта эшенә дә, эштә дә кызлар әйтәләр, апай нинди эшләп килдең? Менә тырма саплап килдек әбиең белән. Ишекнең йозагы ватылса, хәзер ясап куябыз икебез. Шуннан бүтән эшне өйрәнеп, менә шулай яшибез инде. Әбинең бүгенге көндә 5 ынык, 7 ыныкчыгы бар. Сызланмаган җире булмаса да, үзе сер бирми, авыртуны хезмәт белән оныттырырга тырыша. Әнә шул телевизор карыйм инде, кино караганда, кич белән хәбәрләр карап ятам инде. Сәгать 9-га утырам да хәбәрләр карап, хәбәрләр беткәченнән ятып торам. Ятмасам, уянсам, тәрәзәм урамга табаймы, йөргән кешене карап торам. Кая клубта ут була, мәчеттә утлар була, күренә барса да, рәхәт җирдә торам мин. Ил көн яңалыклары белән танышасызмы, сайлауларга барасызмы, менә тиздән сайлаулар җитә? Язып китте, өйгә киләм диде. Моңарчы барып йөрдем әле. Үзара салымнар аларын түләп йөрим инде, түләүләремне түләп. Халыкта килен кайнана туфрагыннан диләр. Зәкия Бану әбинең әнкәге 102 яшенә кадәр яшәгән. Бергә бик матур гомер кичергәннәр. Әбинең тагын бер кызыклы мавыгуы бар. Ул зәңгәр экраннар аша хоккей уенын карарга ярата икән. Хоккей карыйм. Менә кичәдә карадым хоккейны, кич белә Биләлетдин уйнады инде аларның. Нәрсәсе шунда башлыклары, Биләлетдиннең 18 яшьлек малае чыкты кызга. Юбиляр белән сөйләшеп сүзләр бетә торган түгел. Үзеннән җылылык, оптимизм бөркелеп тора. Бәхетле картлык, озын гомер телибез аңа. Үзе исә безне 95-100 яшьлегемдә дә көтеп калам дип озатты. Хәзер спорт турында. Хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Саба муниципаль районының чемпионаты төгәлләнде. Саба спорт комплексы ел дәвамында волейбол уенчыларының шат авазыннан тынып тормый. Район этабы финал ярышларында оешма, предприятие, учреждение, авыл җирлекләреннән барысы 21 командага бүленеп, 200-дән артык спортчы көч сынашты. Инде югары лига финалына шулардан 8 команда килеп җитте. Шушы көннәрдә волейбол уеннары төгәлләнде һәм бүләкләү тантанасы булып узды. Район волейболчылары федерациясе рәисе Фәнис Вәлиев волейболчыларның барысын да кайнар тәбрикләде һәм матур уен күрсәткәннәре өчен зур рәхмәтләрен җиткерде. Барыгызга да исәнлек саулык, һәр вакытта спорт белән шөгыльләнегез. Инде приятный миссияга күчкәнче әле безнең әйтәселәребез күп, сезгә исәнлек саулык. Җиңүчеләргә һәм иң яхшы уенчыларга мактау кагазлары һәм бүләкләр тапшырылды. Нәтиҗәләр булайрак. Беренче урынга Шәмәрдәндәге яшьлек спорт комплексы волейболчылары, икенче урынга Нырты командасы, өченче урынга Шәмәрдәндәге Шылыпуымга коллективы чыкты. Соба районында волейбол ярышларында хатын-кызлар арасында иң матур уеннарны оештырганы өчен аларның җитәкчеләре Рифат Закировка, районыбызның яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең рәхмәт хаты тапшырылды. Саф һава тәнгә дәвам. Узган бәйрәм ялларында Лесхоз бистәсендә урнашкан чаңгы трассасында, райондагы оешма предприятие коллективларында, авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә һәм авыл җирлекләре идарәләрендә эшләүчеләр чаңгы ярышында үзара көч сынашты.
Шаңғы спортын үстеру, халық арасында оның әһәмиятен тагында пропагандалау максатыннан 23-24 февраль көннәрендә Лесхоз бисәсендәге шаңғы трассасында оешма учреждениялар, авыл хуҗалыгы предприятиеларында һәм җирле үзидарәләрдә эшләүчеләр, җитәкчеләр белән берлектә шаңғы ярышларында булдылар. Беренче көнне шаңғы трассасына 600-дән артык кеше басты. Һәркемнең үз омтылышы һәм җиңү теләге. Иң элек аларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты рәисе Марат Ишниязов сәламләде. Райондагы бөтен кешене спортка тартты, актив тормышка тартты. Дөрес, республикада безнең район танылган үзебезнең шаңгычылар белән. Аларга карап үзебезнең хаваскар спортчылар да үсеп килә. Аларның күбесе монда һәм җиңүчеләр беренче урындалар. Шуңа да карамастан, үзебезнең предприятие калганнар, үзебезнең предприятияне алга чыгарабыз дип ярышыбызны теләп калабыз. Ярышларга старт бирелде. 3 һәм 5 километр араны күз ачып йомганчы узучы шаңгычыларыбыз да күп икән лабаса. Хатын-кызлар, ир-егетләр, җитәкчеләр арасында төркемнәргә бүленеп узыштылар. Командалар арасында соңгы нәтиҗәләр булайрак. Беренче урында Сабагаз, икенче урында Финанс бюджет палатасы, өченче урында Саба аграр көллияте. 24 февраль иртәсендә шушы ук трассага 300-дән артык шаңгычы җыелды. Шәхси һәм команда беренчелегенә барган ярышларда, җирле үзидарәләрдә һәм авыл хуҗалыгы предприятиеларында эшләүчеләр көч сынашты. Күпмедер күләм чаралар үтәбезнең. Сезне инде барып килегезне сорыйм. Беренчедән иңгәнмичә матур гына әйттереп. Көннәр бик салкын булуга да карамастан, һәр шаңгычының күңелендә җиңү дәрте иде. Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов мондый ярышлардан бер кайчанда читтә калмый. Җитәкчеләре монда 100-дән артык кеше бар, шуңа күрә барыбызга да уңышлар, авыртмыйча исән-сау, исән-имин әйләнеп кайтырга язсын. Шәхси беренчелектә беренче урында хатын-кызлар арасында Гөлсем Минниханова, ир-егетләр арасында беренче урында Ильяс Нигъматҗанов, җитәкче хатын-кызлар арасында беренче урында Гөлназ Нигъматҗановалар булды. Җирле үзидарә башлыклары арасындагы барган ярышларда беренче урында Лесхоздан Азат Гатиятуллин, Орташтан Алмаз Агләмҗанов, Байлар сабасыннан Расих Хасановлар. Командалар арасында беренче урында Миша авыл җирлеге, икенче урында Саба шәһәр җирлеге, өченче урында Шәмәрдән авыл җирлеге командалары. Сүз уңаеннан шунысын да җиткерик, 50 яшьтән югары булган җитәкчеләр арасында Рәис Нургалиевич үзе дә беренче урынны яулады. Киберфутбол уены спортны үз итүчеләр арасында тиз арада танылу алды. Әлеге спорт төрендә чираттагы очрашу уенчылар арасында ватанны саклаучылар көне уңаеннан да үткәрелде. Бу юлы киберспортта үзләрен сынарга Лаиш районы яшьләре дә килде. Иң яшь уенчыга 13 яшь булса, иң өлкәненә 31 яшь иде. Саба һәм Лаиш командалары ике төркемдә көч сынашты. Турнирның плей-офф уеныннан 4 команда чыкты. Киберфутбол ул компьютерда виртуаль футбол уены. Аны үткәрүнең төп максатлары да инновацион технологияләр нигезендә футболны пропагандалау, яшьләр арасында киберспортны популярлаштыру, бу төрдә спорт осталарын үстерү, яшьләрнең ялын оештыру, компьютер уеннарына дөрес караш тәрбияләү. 2018 елда үтәчәк футбол буенча дөнья чемпионатына мәгълүмати әзерлекне үз эченә ала. Киберфутбол уены шулай ук шәхестә төгәллекне, мантыйкый фикерләүне, игътибарлылыкны, хәтерне, фикер йөртү тизлеген дә арттыра. Әлеге спорт төрен без инде киләчәктә дә үстеребез дигән безнең хыяллар бар. Һәм инде менә безнең тиздән дөнья чемпионаты якынлашып килә. Июнь аенда без инде шушы дөнья чемпионатының әлбәттә виртуаль төрен, виртуаль өлешен без инде шушы үзебезнең киберфутбол юнәлешендә күрсәтергә телибез. Һәм инде чын барлыкта да кайсы команда әлбәттә җиңәсе инде ул безнең июль аенда билгеле булачак финал уеннарда. Менә без инде үзебезнең дөнья чемпионатын үзебезнең Сабада уздырырга дигән исәп бар. Менә тиздән безгә башка районнарда килербез дигән планда торабыз. Бик зур рәхмәт безнең шушы ярышларны, шушы безнең яшьләрнең фикерләренә кулак салган район Саба муниципаль районы җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Шулай Бердәм Россия партиясенә һәм инде үзебезнең яшьләр Молодая гвардия штабы җитәкчелегенә, Казандагы региональ штабына безнең бик зур рәхмәт. Безнең шушы яшьләрне һәрвакыт шушы фикерләрне туплап, аларның һәрвакытта да алар өчен мәйдан биргәннәр өчен. Байлар сабасыннан 9-нчы сыйныф укучысы Алмаз Нигъматҗанов 4-нче урынга лаек булды. Алга таба да мондый төр ярышларда көч сынашырга теләген белдерә ул. Бу ярышта мен икенче тапкыр катнашам. Оештыручыларга шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мен үземнең дусларымны да монда чакырдым.
Лаеш районы вәкиле Александр Портнов киберфутбол турнирының төп җиңүчесе булды. Мы, участники из города Лаиш, вот приехали поиграть. Очень хороший уровень организации, очень радует то, что руководство Сабинского района тоже поддерживает такое современное прогрессивное направление, как киберспорт. Мы очень рады были приехать, поучаствовать, то, что нас пригласили. Проходит все очень на высшем уровне. Если такое будет развиваться, на самом деле, в дальнейшем, будем рады принять участие еще раз. Турнир нәтиҗәләре буенча 2нче урынга Байлар Сабасыннан Фаил Шәрәфетдинов, 3нче урынга Лаештан Рафаил Әхмәров чыкты. Районыбыз көрәшчеләре шушы көннәрдә Тимершык авылында Идус Сафин истәлегенә үткән татарча көрәш бәйгесендә көч сынашты. Идус Сафин истәлегенә көрәш бәйгесе традицион юнәлеш алды һәм ул быел 3нче тапкыр уздырылды. Бәйгенең тантаналы ачылышында районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, турнирның төп иганәчесе Дамир Исмагыйлов катнашты. Гомумән, яшьли вафат булган көрәшченең туганнары, әнисе Миннегөлсем апа, аны хөрмәт итеп авылдашлары да, дуслары да, сыйныфташлары да, туганнары да күп килгән иде. Яшьли бу якты дөньядан киткән көрәшчене 1 минутынлык белән дә искә алдылар. Аның рухына багышлап туганнары шигырьләр дә укыды. Онытылар дип һич уйлама, сине оныту мөмкин түгел дә. Йөрәкләрдән китмисең туганым, нурлы йөзең һәр чак күңелдә. Дил елмайдың авыр чакларда да, зарлануны син күп күрмәдең. Башың аска иеп, яшь чыгарып, безгә борчылырга бирмәдең. Оештыручылар сүзләренә караганда, быелгы турнир көрәш һәм җыр бәйгесе форматында уздырылган. 3нче традицион татарча көрәш бәйгесендә Саба, Кукмара, Әтнә һәм Арча районыннан килгән 40-ка якын көрәшче бил алышты. Башка еллардан аермалы буларак, быел бәйге зурлар арасында үтте. Алар 65, 75, 85, 100 һәм оннан югары авырлыкта келәм тоттылар. Баш хөкемдарлык эшен Динар Биктимиров башкарды. Шулай ук Биектаудан Россия һәм республика категорияле хөкемдар Динар Зиннатуллин да чакырылган иде. Идус Сафин исеме Тимершыклылар өчен бик кадерле. Спортны, бигрәк тә көрәшне үз итә ул. Эштән бушаган араларында көрәш белән шөгыльләнә. Елда уздырылучы милли бәйрәмебез Сабан туйларында күп тапкырлар батыр кала. Гомумән аралашучан тыйнак кеше була көрәшче. Быел февраль аенда аның вафатына 12 ел тулган. Инде көрәш нәтиҗәләренә килсәк, әлеге турнирда җиңүчеләр булып, үз үлчәүләрендә Икшермәдән Алмаз Биккенин, Арчадан Илшат Фазылҗанов, Кәрәннедән Илназ Зарипов, Симет авылыннан Данис Закиров, Сабадан Радик Сафин танылды. Призлы урын алучыларга медаль, грамота һәм бүләкләр тапшырылды. Ә менә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр шушы көннәрдә суда йөзүдә көч сынашты. Бу көнне Саба йөзү бассейнының 10 еллыгына багышлап үткәрелгән ярышта Байлар Сабасында эшләүче 6 мәктәпкәчә яшьтәге учреждение балалары катнашты. Бәйгегә килгән балаларны җитәкчеләр сәламләде, ярышта уңышлар теләде. Һәрбер бакча концерт номеры белән дә чыгыш ясап, матур бер бәйрәмдә оештырды. Ә менә үзара бәйге чын ярышка әверелде. Балалар ирекле стильдә күкрәктә һәм аркада эстафетада көч сынашты. Һәр команда, катнашучы һәр сабый үз бакчасына дан китерергә тырышты. Ә әти-әниләр һәм тәрбиячеләр алар өчен бердәй җан атып торды. Шулай булмыйча һәркемнең үзенекен иң яхшысы һәм остасы итеп күрәсе килә. Шулай да бәйге булгач аның җиңүчеләре дә була. Мондый уңышка Бәләкәч балалар бакчасының 2нче командасы иреште. Әлеге учреждение 2 команда тәкъдим иткән иде. Аның беренче командасы исә 3нче урынны яулады. Ә 2нче призлы урын Шоколад балалар бакчасы йөзүчеләренә насыйп булды. Барлык катнашучылар истәлекле медаль һәм грамота белән бүләкләнде. 27 февраль көнне мини-футбол буенча хезмәт коллективларының ир-ат командалары арасында югары лига чемпионаты һәм Саба муниципаль районы ветераннар командалары арасындагы мини-футбол буенча чемпионат уеннары төгәлләнде. Җиңүчеләрне ачыклау уеннары Шәмәрдән лицее спорт залында үткәрелде. Гомумән алганда быел мини-футбол уеннары 4 лигада уздырылды. Югары 1нче авыл җирлекләре һәм ветераннар командалары лигаларында. Аларда 500дән артык кеше катнашты. Шулар арасыннан Саба район мәйданчыкларында иң көчле командалар ачыкланды. Хезмәт коллективларының ир-ат командалары арасында ветераннар лигасы чемпионаты нәтиҗәләре буенча 3нче урынга администрация, 2нче урынга РЖД командалары чыкты, ә җиңүгә Сабагаз идарәсе уенчылары иреште. Әлеге лигада иң яхшы капкачы һәм иң яхшы уенчылар да билгеләнде. Югары лига уеннары нәтиҗәләре буенча 3нче урынга РЭС, 2нче урынга Саба тәрәзәләре футболчылары урнашты. Бу лигада төп җиңүче исемен Шылпомга егетләре яулады. Югары лиганың иң яхшы уенчыларын да билгеләделәр. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез һәм ялларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз.